Без дәвам итәбез, шулай да пандемиядан ерак китмәбез. Коронавирус ачып салган яңа фактлар, гаҗәп хәлләр һәм сабак алырлык вакыйгаларны Данил Сафаров кадакка туплады. Исәнмесез. Коронавирус гарасаты медицина өлкәсендә эшләүче җаваплы кешеләрне дә әйләндереп алды. Ставрополь инфекционисты турында ишеткәнсездер инде. Ханым Испаниядән кайтуга 14 көнлек карантинга китмәгән һәм берничә кешегә авыру юктырган. Уйлап карагыз, вирус таралуга каршы торучы җаваплы кеше үзе үк вирус тарата. Хәзер үзе дә авырый, өстәвенә дәваланып чыгуга аңа җинаять эше ачарга мөмкиннәр. Нишләде бу дөнья? Нишләп булай булды соң әле бу? Калугадагы сырхаухананың баш табибына да эләкте тукмак. Пандемия вакытында ул Таиландта ял итеп яткан. Хәзер 14 көнлек карантинда утырырга мәҗбүр. Өлкә губернаторы вазифаларын башкаручы аны эшеннән азат итү белән янады. Мин ялга киткәндә вирус бу кадәр таралмаган иде әле, диде баш табиб. Эштән азат итсәсез икән, без проблем китәм, диде ул. Я на русалках больше заработаю. Пошли. Кунгур шәһәре мэры да 2 атна өйдә чәй эчеп утырачак. Шушы көннәрдә ул гарәп әмирлекләреннән кайткан. Мөгаен бу эшенә чыкмас та инде бүтән. Пандемия вакытында диңгез ярында сырт кыздырып ятканы өчен Пермь крае губернаторы вазифаларын башкаручы аңар алмаш әзләвен әйтте. Мамулик, привет! Привет, сыночек. Ну как ты долетел? Это сказка, песня. Мы с друзьями тут... Коронавирус зәхмәте ничек кызулатса, бу темага мәзәк шаярулар да шулай көннән-көн арта. Менә бер абзый кибеттә килеп чыккан кызыклы хәл турында сөйли. Вчера на 5 минут опоздал в магазин, и уже на паркинге вижу, мужик идет с полной тележкой еды, и он согласился дружелюбно мне поделиться со мной едой. Вот, видите, вот он мне дал тут немножко гречки, каши, там, тушеночки. Я считаю, что это нормально, в принципе, в такое трудное время помогать друг другу. Ә бу егет WhatsApp-ыгызга килми калмагандыр. Килмәгән булса, кадакта булса да карагыз. Теперь ты должен сидеть на карантине, но у тебя есть два варианта. Вариант А – сидеть в карантине с женой и детьми. Вариант Б. Вариант Б. WhatsApp-ка килгән күп санлы мем, шаяру, куркыту һәм альтернатив фикерләр арасында бер хәбәр аеруча игътибарны җәлеп итте. Билгесез автор коронавируска рәхмәт әйтә. Чөнки аның аркасында кальянныйлар һәм төнге клублар ябылды, халык гигиенага өйрәнде, гаилә әгъзалары бер-берсенә якынайды, ә иң мөһиме, адәм баласы технологияләр һәм прогресска түгел, Аллаһ Тәгаләгә йөз тотты. Карантинда утыручыларга онлайн-концертлар куюдан бушаган арада җырчылар табигатькә чыккан. Менә Раяз Фасихов белән Салават Фатхетдинов балык тота. Шамалап егетләр, язгы бызга ястык калынлыгы булса да ышанмады халык. Аңладым, өйдә бикләнеп утырасылар килмәгән. Башка вариант сайлаганнар. Б. Вариант Б.